Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Хозур ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Бүген бездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары, Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе лауреатлары Артем Пискунов һәм Резида Саляхова. Бүген тапшыруыбызның алып баручысы Гөлшат Мингазизова. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Чыннан да бүген безнең махсус чыгарылыш хәерле сәгатьтә тапшыруында безнең алып баручыбыз Резида Саляхова һәм Кәрим Тинчурин театры актеры Артем Пискунов. Инде мин сораудан башлыйм. Иң беренче чиратта менә син үзең дә тәкъдим иттең, мин дә сезне кабатлап тәкъдим иттем. Ни өчен Пискунов һәм ни өчен Саляхова? Сез бит инде безнең тамашачылар бәлки белмиләрдер. Гаилә бик матур гына гаилә, бик матур театр гаиләсе, ләкин фамилиялар үзгә. Ни өчен бер-берегезнең шулай төрле фамилияда йөрисез һәм бит күп кенә интервьюларда Артем мактанып әйтә, Пискунов берәү генә ул дип әйтә, чөнки псевдоним алу, ягъни тәхәллүс алу турында сүзләр булды. Шуңа бирмәдем дә инде үземнең фамилиям. Бердән-бер булып каласы килде аны. Бердән-бер Резида тормышта да барыбер бәлки яратмагандыр фамилиясын дип әйтүчеләр, уйлаучылар булар. Резида бик горурланып сөйли бу турыда. Пискунов бер генә. Пискунов фамилиясын яратмаска мөмкин. Нинди сүз бу? Юк, чыннан да мин әле актриса булырга теләк белдереп, театр училищесына кергән заманнан, ул вакытта миңа 14 яшь иде. 14 яшемнән мин инде үземә шулай дип әйтеп куйдым, үземә вәгъдә бирдем. Мин кемгә генә кияүгә чыксам да, нинди генә фамилиялы кешегә кияүгә чыксам да, мин Саляхова булып калачакмын дип. Безнең Саляхов фамилиясы кызганыч миндә тукталачак, чөнки Сез ике генә кыз гаиләдә? Без ике генә кыз, әтиемнең ике туган абыйсы Илдар Саляхов бар, аның да ике кыз. Алар да инде хәзер Саляховлар түгел. Мин ничек тә шушы Саляхова фамилиясын узаккарак сузып, тарихта из калдыру максатыннан эшләнгән эш һәм инде актрисалар өчен үз фамилияларында калу бу инде миңа калса бердә гаҗәп әйбер түгел. Бу табигый, күп кенә актрисалар үз фамилияларында калалар. Артем әфәнде моңа каршылык белдермәде. Шуңа күрә мин паспорт буенча да, сәхнәдә дә мин Саляхова, ләкин минем җаным, күңелем Пискунова. Мин әйтәм, нәрсәгә кирәк ул хәзер документ алыштырып җиргә кирәк, күпме паспорт. Син бик практик, Артем. Бу чыннан да күп хатын-кызы куркытса да, ирләрнең бары ничек инде минем фамилияны алмыйсың дигән, ул электән сакланган шундый фикер бар, лаймы? Минем чөнки өч абыем бар, шуңа күрә фамилия бетү турында сүз бармы иде шуңа күрә. Аннан соң безнең улыбыз бар, ул да Пискунов булачак. Алла бирсә булачак дип, ул Пискунов һәм ул Пискунов нәселенең дәвамчысы булачак, Алла бирсә. Шуңа күрә. Мин инде актриса булгач та ул каршы килмәде кебек, име? Бер-берегезне аңладыгыз. Юк, нәрсә каршы киләсең инде? Яраткач каршы килеп булмый икән бит ул менә, яраткач. Артем, мин киләсе сорауны сиңа шәхсән бирәм. 6 октябрь көне ул синең өчен нәрсә ул? 6 октябрь көне минем өчен. Нәрсә ул? Искә төшер әле. Нәрсә булды? 6 октябрьдә нишләдек без? 6 октябрьдә нишләдек без? Җәлисә төшерәле. Кызганыч, Артем, без кадр артында сөйләшеп торган белерме икән инде бу моны дип икән дип әйткәнем генә. 6 октябрь ЗАГСка барганбыздыр инде, юкмы? Казан театр училищесы мин баскычтан чыктым. Улма, ансы бит инде. Яулаган, менә Резиданы яулаган көне ул. Резиданы яулаган. Яулаган көн Түгел, күргән көн. Резиданы яулаган. Яулаган. Зур җиңү булдымы? Гашык булган көн ул. Ни, теге ден первокурсники диндер ошо әйткәндән була беренче курс бәйрәме дип әйтимез инде. Шулай дип аталадыр инде. Әле ул көнне яулау турында бер нәрсә уйларда булмаган. Анда яулау, анда якын килү дә юк әле бака. Китертмәдемени? Әлбәттә, нинди яулау булсын анда китертә иде без. Ничек китертмисең, без бер төркемдә укыйбыз анда. Якын килмичә булмый. Бергә бийсең, бергә эшлисең, бер бүлмәдә хәрәкәтләр анда Ләкин мөнәсәбәтләр турында фикер булмады. Юк, булмады. Әйтеп тә караган булды инде минем күпмедер вакыт узгач, ләкин ул вакытта да бер нәрсә дә булмады. Соңрак вакыт узгач. Кайчан булды соң әйе? 6-7 ел вакыт узгач, ниндидер шундый үзгәрешләр булгандыр инде ахырсы. Ләкин шул көннән башлап мин үземнең хыялыма ирешергә тотындым. Һәм шундый мин аны уйлыйм, яхшы әйбердер инде ул, һәр хыялыма мин ирешергә тырышам. Шуңа күрә бу да минем хыялым.
Аллага шөкер, һәм мин аны хыялым кебек саклыйм. Бу синең холкыңны да күрсәтә. 6 ел буе кул селтәмичә, әйме өметеңне өзмичә, шундай ул теге барыбер бер Селтәгән чакларда булды инде. Булгаладымы? Нинди генә ысуллар кулланып карамадык. Нинди генә ысуллар кулланып. Эшләмиме? Нинди генә бүләкләр бүләк итеп карамадык. Юк. Мені сатып алып булны битен сен білейдің аны. Шуңа күрә кыйбатлы бүләкләрдә бүләк итмим. Мин һәр вакытта үзегез әйтмешчә практичный бүләкләр бүләк итә идем. Чәчәк булса ул тимердән буладыр, теге чиканка белән эшләнгән. Әле хәтерлим 8 мартка мультиварка сорадым дип резидә бер сөйләгәндә бар әле. Үзенә бисәне Мультиварка ярар, әлбірсінде. 40 майлы. Кыргыш. 8 март бәйрәме спектакль уйнадык. Хәзер билетер кыз залдан бик матур коробка, йөрәкләр төшергән коробка, бантиклар белән бизәлгән коробка тотып менде дә миңа тапшырды да әйтте. Бу ирегез Артемнан. Артем белән икебез дә сәхнәдә мин борындым да булай иттердем инде, рәхмәт. Шуннан гримеркага кирдек дә инде кызлар. Әйдә ачабыз нәрсә анда диләр инде. Тегене ачабыз. Тегеннән 44 килеп чыкты. Менә шундай практик минем ирем. Чөнки безгә ул вакытта кирәк иде. Истә калырлык һәм һаман да без аннан әле кишерләр әскәргә алмалар кырабыз. Рәхәтләнеп сөйләрлек әйберләр бар. Тимер чиканка белән эшләнгән розалар бүләк иттем миңа. Әле ул вакытта мин студент, 450 тәңкә стипендиям бар иде минем. XL-га менеп инде хәзер бу шулай ук менә шул день первокурсник, мәхәббәт көнендә, изге вәли көнендә шулай ук. Нәрсә бүләк итәргә, нәрсә бүләк итәргә белгән юк. Инде бит ул теге 8 мартта түгел, әле инде теге зур бәйрәм дә түгел, ләкин нигәдер зур бәйрәм булмаса да, минем өчен мәхәббәт дигән сүз зур, кадерле, әйтәм, истә калырлык бүләк кирәк инде. Йөрдек тә дус малай белән. Әйтәм, белмим инде ул миңа шады микән? Әйтәм, менә бу чәчәк гомергә калачак. Без картайып биткәнче бу чәчәк торачак. Ул тимердән теге шукып эшләнгән әйбер һәм бүләк. Хәзер фатирыбызда әлеп тора. Ләкин башта мин аны таба алмадым. Без бит инде танышкач, очраша башлагач мин резидәләргә килеп йөридерим. Һәм мин аны бер кайда да стенәдә, ул стенәгә әленеп куя торган әйбер. Стенәдә күрмим. Ул каясын бу мәйтәм. Бу моны булгап аткандыр инде бер җиргә моның кирәге юктыр дип. Шуннан соң бер заман инде өйләнешкәч bir zaman bu bir kilip çıktı. Ana әни әйткән икән Риздәгә, менә үзең кияүгә чыккач, үзең әле куярсың әме дигән. Менә шуннан хәзер Элерсең әме дигән интонация белән әйтмәде инде ул аны. Элерсең әме кызым дигәндер. Элерсең әме, бик кадерле бүләк буларак, үзеңнең фатирыңа алып китеп элерсең дигән иде. Менә шулай итеп ул иң кадерле бүләк буларак безнең йокы бүлмәсендә бик матур итеп эленеп тора. Саклан. Көндә шуңа карап куанам инде мин менә. Саклыйлар икән бит диге. Саклаган икән бит. Әни саклаган инде, үзе булгап аткан булыр инде, әни саклаган. Рәхмәт яусын. Инде без четерекле сорауларды бераз гына дәвам итегәйме? Сезне уятып җибәрүдә булыр инде. Артем, син бер интервьюсында әйткән, син безнең Муслим районы Яңаусы авылыннан. Әйе. Бер интервьюда әйткәнсең, безнең Яңаусы авылыннан да гүзәлрәк, матуррак урын юк. Чит илләр миңа гомумән кирәкми. Минем дә барасын да килми. Дигәнсең, әйе, ләкин сез Доминиканага барып кайттыгыз. Бу Резидәнең теләге булдымы? Синең бераз гына өйләнгәч позицияларың үзгәрдеме? Беләсезме? Чындырысын әйтәм, менә мәсәлән, Резидә һәр вакытта да әйдә Төркиягә ди. Әйдә Төркиягә ди. Әйдә Төркия. Мине нәрсәгәдер бик матур шәһәрләр. Булдык Төркиядә, булдык Стамбулда да булдык. Нигәдер мине анда тартмый. Менә чындырысын әйтәм, менә мине анда тартмый. Мен шуннан уйладым, әйтәм, барсак, менә жырак җиргә барабыз. Кеше йөрми торган җиргә барабыз. Жырак җиргә барабыз. Менә тутырып әйтерлек булсын. Менә без шушында бардык дип. 12 сәгать очып, менә шунда бардык, рәхәтләнеп ял итеп кайттык дип. Чөнки ул булай гына әйткәндә Төркия хәзер бак шартында инде. Анда менә бүген самолетка утыр да барып кайт. Бер нинди авырлыгы да юк. Ләкин инде җыйнып каядыр жыракка барасы икән, нәрсәдер күргә барасы икән. Менә шунда барасы килде. Киләчәктә дә мин уйлыйм, әгәр дә бер ял итәргә бара калсак, шундый жырак карак җиргә барасы килә. Мәсәлән, Филиппин утрауларына барасы килә минем, Малайзиягә барасы килә минем, Австралияларга барасы килә минем. Яшь чагында җыраграк җирләргә барырга кирәк. Ул вакытта бит әле бала да юк иде. Шуңа күрә хәзер инде теге бала белән 12 сәгать эшеп булмый, әзрәк үскәч Аллаһ буйырса. Ләкин шулай да мин бик кызыгам шундый әйберләр белән.
Ершақта Иракка йөреп калдык. Өлкән өйгә инде бакча арты Төркиягә йөрербез. Бакча арты Төркиягә йөрибез. Аннан соң таяк белән эше яклап җырак китеп булмый. Ләкин монда төп сүз барып кайту, Доминиканага барып кире кайту. Без бит анда күченергә китмәдек. Калмадык. Шуңа күрә анда барып кына кайттык, ләкин әлбәттә инде кеше өчен иң кадерле, иң гүзәл урын ул аның туган җире. Шуңа күрә Артем үзенең авылын бик ярата. Сагына, юксына. Елыйм. Бик сирәк кайтылашын ки. Җибәрмисең мине авылга, авылга җибәрмисең дип җылыйм. Алай демәле, синең бит сүз дәлилләрен бар, интервьюларда әйткәнсең, 3-4 көн ял булса, Резидән алам да, баланы алам да, авылга кайтып китәбез. Анда теге Резидәләр ягына кайту турында сүз юк, шуңа күрә. Резидәләрдән киткән дә юк. Резидәләрдән киткән дә юк. Бала белән 40 көн әниләрдә булабыз дигән, 40 көн име, жарты ел тордык. Анда рәхәт, анда иркен, анда бит үз йортлары белән. Гына Казанда. Менә әйтим әле бер төшерер икән, әтигә шилтә, әтинең туган ягына, әти Күлбәш авылыннан, Зинадорский район инде. Күлбәш авылыннан, Күлбәш авылының күлендә шашып пешереп ашатам дигәне. Һаман әле. Һаман юкмы? Юкмы, мин аның үзенә дә әйтәм инде, әйтеп киләм. Хызыртып аша чыкмакчы буласың. Хызыртып аша чыкмакчы булам. Әти кайчан барабыз без ул Күлбәш авылының күленә? Шул Күлбәш авылының күле генә юк. Шуңа төп сәбәп шунда, чөнки Күлбәш авылының күле юк. Шуңа башта күл булдырырга кирәк, аннан соң Яхшы, инде авыллар турында сүз кирип киткәч, билгеләп үтәргә кирәк, яңа усул элеккедән килгән Крәшин авылы инде, әйме тарихы буенча. Крәшин авылында инде яшь килен төшкәч нинди йолалар булды, чөнки анда үзгә бик матур традициялар бар бит, әйме? Бик кызык әйттек без аларны. Резидә үзе дә көтмәгән иде. Көтмәгән иде, уйламаган иде, белмәгән иде. Улса сөйләйм шул. Сөйләмәс дип уйлыйсың әле. Шуннан да киленнәрне яңа усы авылында бик кызык, бик күркәм итеп каршы алалар, кабул итәләр. Чөнки менә бу җәзаларны үтәргә кирәк. Югары дәрәҗәдә үтәргә. Җәза түгел инде, син бигрәктән җәза. Юк, шәһәрдә үскән кызга бәлки җәзадыр да. Шәһәрдә үскән бала түгел инде. Залеснида без үз йортыбыз белән торабыз, бакча, маллар, без нәкъ авыл балалары кебек үстек. Сыер савып. Монсы дөреслеккә туры килмәй, чөнки миңа 6 яшь чакта сыерыбыз үлде дә, шуннан соң сыер алмадык. Сынаулар чыннан да бик кызык. Устыда башта менә машинадан килеп төшүгә үк кайнана буласы кеше белән инде, әни белән икебез бер бүрәнәне пышкы белән кисеп алырга тиеш идек. Урамда күршеләр барында, туганнар янында. Бөтен кеше капка төбендә җыелган, бөтенсе карап тора. Мин ак күлмәкләрдән кулга пышкы тотып, әни белән шарт дигәндә кисеп аттык. Шуннан сине дә эшләттеләр әле анда. Инде балчык ташыттылар анда. Эш эшләтәләр. Эш эшләп тикшереп алалар Улан килен төшкәндә дип. Су ташыталар, мәсәлән, анда иң җирак чишмәгә алып баралар. Ярый, җәй көне өйләнсәң, җәй көне килен булып төшсәң әле бик әйбәт. Кыш көне килен булып төшсәң, менә ул чишмәгә кар жыра барасың. Әлбәттә инде алдан анда кияү кеше бара. Көрәп бара. Ис салалар инде. Менә Лабиның килене шулай кар жырып бардылар урманга, чишмәгә. Ул вакытта ул чишмә әлбәттә гөрләп ага иде. Хәзер үзегез беләсез, табигать үзгәреп бара. Хәзер чишмә инде челтер генә ага башлады. Әле ул гөрләп агадыр. Менә шул чишмәгә барып, шиләк асып, анда су агып тора һәм шул шиләккә акча ыргыталар. Әгәр дә акча төштеме, син ул суны кире түгеп, акчасын алып, тагын илеп куясың шиләгеңне. Син максатың чиста су алып кайтырга. Бирегә җыелган халыкның максаты шуны пешратып, акча салып пешратырга һәм сине эшләтергә инде озаграк һәм күбрәк. Шулай итеп, ул әле хәзер Артем әйтмешә самавыр борыннан аккан кебек кенә ага. Әле тиз агадыр инде. Тотып торабыз. Тулам дигәндә генә акча салалар. Тагы акчасын алып суын түгәбез, тагы көтәбез. Шулай итеп, минем кулларым туңып бетте дә, мин Артемга әйттем, Артем безнең берничә көннән спектакль, минем һәм борыным тыгыла башлады, булды, туктатмай берне дип. Шуннан соң инде Артем бу әйбергә чип куеп булды, нукта куйды, шушы акчаларда бик җиткән, рәхмәт. Бүтән кирәкми дип, шуннан инде чиләкләрен тутырып. Йолалар инде бу, йолалар. Безнең авылда гомумән андый йолалар әйбәт сакланган. Мунчага озату йоласы. Мунчага озату йоласы, мәсәлән. Бәлеш кисү йоласы. Бәлеш кисү йоласы, бәлешләрне һәр вакытта үбештереп ачалар бездә, мәсәлән, җырлап алып чыгалар. Крәшин җырларын сез беләсездер инде, алар минем нәрсә әйтәсем килә, менә мондагы
элекеге җырлар алар, борынгы җырлар. Чөнки без бик шәһәрдән ерак, Казаннан да ерак, ул җырларны монда Казанда да бик җырламыйлар. Мәсәлән, бәйрәмнәрдә керәшеннәр алар җырлашып утырганнар. Электән үк хәзердә шундый керәшеннәр бәйрәм булса җырлашып утыралар. Капма-каршы утыралар да җырлашып утыралар. Шуңа күрә әни минем үзе татар булса да, ул әлеге гореф-гадәтләрне әбидән сеңдереп алган, бөтенесендә аның яздырып алган җырлары да бар. Алар бик матур, бик моңлы һәм минем әни менә 4 малайын өйләндерде. Әле һаман да өйләндерә белсен. Һәр туйда шул җырларны җырлый, бәйрәмнәрдә җырлый, бәлешләрне апшатканда җырлыйлар. Ул йолаларга түгел, мәсәлән, инде бер йола бар, саламга пешәндә биетәләр килен белән, кәләшне саламга биеләр. Килен белән кияүне анда акча ыргыталар. Шулар бийләр, ыргыталар, аннан шул саламнар арасыннан шул акчаны җыярга тиешләр. Түшәмнәргә ябыштыралар акчаларны, киленне күтәреп алырга тиешләр. Син бик әзен үтәдең, анда бик күп иде. Миңа җитеп торды. Шуңа күрә чыннан да менә әнинең һәрбер нәрсәгә аның җыры әзерләнгән. Бәлеш ачуганың бер җыр, кодаларга сүз бирә икән, ул мәсәлән, аның тагын бер җыр кодалар турында, бер туганнарына сүз бирә икән, бер туганнары турында җыр менә шулай керәшен җырлары. Әни менә шулай үзе татар булып, шушы керәшен йолаларын, җырларын, сәнгатен, традицияләрен шулай саклап, яши, саклап килә. Инде сезнең никахыгыз турында да сөйләшеп үтик әле, теге кыш көне ярый булмады дигән, анда да бит әҗизә хәзер көч җитте, без киләсе елга җәй көне генә уздырыйк әле дип булганда серләрен белгәндер мөгаен, инде кыш көне уздырмаска име. Бер ел көттерде, беренчедән резиденция тәкъдим ясагач һәм әзерлек чорына кирәк булдымы бу вакыт, яисә инде башка сәбәпләр иде. Никахыгыз ничек узды? Никах бик күркәм элекке традиция буенча кыз өендә, ягъни безнең өйдә узды, чөнки мин үзем шул яклы ничектер теге мәчетләрдә оештыру бар да инде хәзер модада, ләкин без Мин килешеп бетмим мулай бер белән, ул өйдә үтәргә тиеш. Без дә шулай дип уйлап, безнең өйдә үткәрдек. Бик күркәм генә бәйрәм булды, иң якын туганнар, иң якын дуслар булды никахыбызда. Бу 6 сентябрь көне 2014 елның һәм инде нәкъ 2 атнадан 20 сентябрь көне безнең гөрләтеп туебыз үтте. Тыныч кына матур гына узган бу димәк. Тыныч кына матур гына 136 кешелек кенә туй булды бу. Артемны сынамадыгызмы? Артем инде еллар буе сыналган. 7 ел буе сынадылар бит инде. 7 ел буе. Yo, Артем ул аның нәрсәсен сынайсың? Ул килгән сайын әле өйләнешмәгән вакытта да үзе әйткәнчә ул безгә килеп йөри иде, әти-әниләрем белән таныш инде. Училищеда бергә укыган заманнан бирле. Безгә килсә, әйдә нәрсә эшлим? Нинди эш бар? Аның эшкә батыр икәнен әти-әниләр электән үк белделәр һәм ул бүгенге көндә дә нинди эш бар? Әни инде хәзер әтигә дә әйтми, Артемга әйтә бөтен эшен. Менә кудаклыйсы булса да, тегрә әйтәсе булса, былай булса, Артем эшли инде моны дип, бөтенсен Артемга ышанып тапшыра. Шуңа күрә аны сынайсы юк иде. Ул үзенең эшкә батыр икәнен, үзенең тырыш егет икәнен, уңган егет икәнен беренче көннән үк изатлады. Сатасың хәзер малай. Җылама. Эштән курыкмадык инде без, гомумән эштә үстек. Безне әтидә biz инде авылда папа мама дип беренче керәшен алгач, папа мама дип дәшәбез. Папа мама да безне эшкә өйрәттеләр. Бездә озак итеп ашап утыру да юк иде. Озак итеп ашап утырмыйлар иде бездә. Кем тизрәк ашап бетерә, шул күбрәк ял итә иде. Чөнки әти ашап бетергәнчә ашап бетергә кирәк. Әти ашап бетерде, эшкә китәсең. Менә шул андай бер теге гади генә ялап торып бәрдән чапта киттең. Шундук менә буш вакытың шул бадыр. Эштә үстек без. Шуңа эшкә мәхәббәт бар. Эшне эшләп бетергәч, ниндер эшне эшләп бетерәсең икән, ниндер рәхәтлек кичерә, канәгатьлек кичерәсең. Һәм мин һәр эшкә тотынганда бисмилласын әйтеп, әйтәм, рәхәт итеп эшләргә насип булсын дип тотынам. Чөнки эшнең рәхәтен тоймыйсың икән, аны эшләргә дә кирәк түгел. Чөнки ул эшнең мәгънәсе дә булмыйчак. Менә шулай итеп тотынсаң, һәр нинди генә ират кеше, нинди генә эшкә тотынмасын, ул аны эшли. Эшли, аның примерлары бик күп бит инде. Әллә кайларга теге айларга ишалар. Айларга ишалар. Шулай ук кеше. Шуңа күрә нинди генә эшкә, мин курыкмыйм бер нинди эштән, Аллага шөкер.
Инде сіз бүгінгі күнде бик матурлап қына улығыз әскерні өстіріп келесіз әйме. Резиде, сен шулай қайткенсің декретқа кеткенде, бұл инде театрдан декретқа кеткенде, бик рәхәтләніп, бик тілеп, Құдайыма рәхмет әйтеп кетем. Бұл декрет ялыма дейсің, улығыз шыннан да Аллахы Тағаланың ең зор бүләгі ме? Аллаға шүкір, Алланың бергеніне шүкір. Хәжілім. Сен сөйлейтір. Нәрсе елгізің инде Аллаға шүкір, міне қазір инде балалар бақшасына ери башлады. Өзі ери, өзі шап кете, ешікләні бекләп шап кете. Біздің затып қала, Шей қойып қарша ала деген. Шей қойып қарша ала, Аллаға шүкір. Шуа күрі бірде бір жыласы yok, туғаш үсәлер индалар. Аллаға шүкір, шындан да Аллах Тағаланың кішіге берген ең зор бүләгі ол баладыр, яңа тұрмыш, хатын қыз үшін бигерәк те. Шуа күрі иркәлилер инде, иркәлилер, әнелер иркәли. Әнесі білән инде бір тұздыра. Әйінді, бір тұздыра сен. Йо, мен керек шақта қырыз әне болам, тиір шақта иркәли де білем. Қырыслық мәнді, Алла ярамай, қырыслық шында ең қырыс вақты шу бола міне. Шуа күрі бола бітінде әтиден қорқырға тиеш, міне сен қырыс болырға тиеш. Ачымнан қорқып боламысың, ол бітгілі елмайып, әр ша бол. Ұлда қырыс бола біле. Ойлада көрген ем деген. Әлсіз білмейсіз бе? Шуа күрі, мен шулай деп ойлаймын енді, әти кішіден бола қорқырға тиеш, қорқудан бигерәк хөрмәт белән қорқырға тиеш. Хөрмәт әти аның өчен авторитет булырга тиеш. Әти безнең өчен, безнең әти һәр вакыт шулай булды. Әни нәрсә генә сорасаң да, әнидән барбаш әтиегездән сорагыз, әтидән сорыйсың бар, әниегездән сорагыз. Менә шулай итеп алар икесенә дә шулай итеп хөрмәт уяттылар. Шуңа күрә без әнидән дә, әтидән дә куркып, аларның йөзенә кызыллык китермәсәк иде дигән теләк белән бүгенге көндә дә яши бирәбез. Шул рухта тәрбиялисез инде. Ярату мәхәббәттә тәрбиялисең инде. Иң кирәклесе шул дип уйлыйм. Шушы дөньяга, шушы олыларга карата, матурлыкка карата мәхәббәттә тәрбияләргә кирәк баланы, дөньяны яратып үссен. Бер нинди теге хәзерге вакытта кыйынлыклар кичермәсен дип үстерәсең бит, ләкин кайчагында кирәктәдер инде ул балаларга ниндидер киртәләр аша узырга, чөнки киләчәктә бит барысы җайлы гына бармый. Ләкин киртәләргә иртә бит әле, аңа 2 яшь тирәсе генә, әле нинди киртә турында сүз булырга мөмкин. Әлегә ул нинди киртә? Садиктагы иптәшләр белән шәкәләшеп алу ул киртә түгел инде, аның аша әлбәттә узырга тиешләр. Ләкин һәр баланың балачагы бәхетле булсын иде. Бер нинди киртәләрсез, борчуларсыз, мәхәббәттә, назда үстергән насыйп итсен Ходай Алла берсә. Шулай. Яратып үстерәбез инде. Аллаға шөкер. Менә сөйләшәбез бит әтидән куркырга тиеш дип. Менә икебез дә өйгә хәзер сер ачам хәзер. Икебез дә өйгә кайтып керәбез. Улым дибез, иң беренче мине килеп кочаклый менә. Ансы берсе. Горурлык инде бу әти бар. Ни өчен? Чөнки бала белән күбрәк әти уйный, әти кеше. Чөнки әни кеше һәр вакыт аш бүлмәсендә я юа, я пешерә, я нишә. Булар мәш килеп уйныйлар. Әни әйтә, безнең белән дә шулай булды. Чөнки әни сыйыр сауа, нары сепарат айырта, тегесе монысы аның безнең белән уйнап ятырга вакыты юк хатын кызның бала белән уйнарга. Әти кеше ашап эчә дә, баласы белән уйный. Шулай бит. Аның эше юк. Кебек чыкты инде бу. Юк, бу шәһәр иендә инде. Ләкин мин әле шуңа куанам. Без бик еш бит инде Залесныйга әниләрем янына барабыз. Анда инде маллар тоталар, песи дә, йөгерә, эт. Әскәр шуны күреп үсә. Шәһәр баласы кебек теге тимер томыр арасында, машина арасында, таш арасында гына үсми. Залесный бистәсендә әниләрдә еш кала инде безнең профессия сәбәпле. Мәче эт күреп, алар белән бергә аунашып шунда, бозаулар күреп, базаулар. Арттырдың инде аунашып шунда дигән. Песи белән бергә аунашалар инде шунда. Аунашам? Юк, хәтеремә Резидә теге сөйләп тора, күз колак булмасам бакчага чыга да йөгерә ул дия. Җумыша җиләк үзе. Ничә яшьтә 2-3 ай йөри генә башлаган вакытта улым бар әле үйне урап киләл дигән идем. Үйне урап килде лакан чытырманлыктан әтинең күзе маңгайына менде. Ничә ел әйтәм, үйне урап килә. Бара бакчага чыга, җиләк ашый. Җиләкне кайда? Суктырагына җиләкне. Яшелме кызылмы? Яшелме кыз бетерсен. Ширләде кура җиләге ашап бер заман. Гел у бит кура җиләге. Юк, температура бирә бит кура җиләге. Җәй көне. Ни инде тәмле ашарга ярата инде әнисен ашаган. Әтисе кебек инде.
Siz бит инде барыбер популяр актерлар, эми танылган шәхесләр алып та барасыз күп кенә чараларына. Инстаграмны алай ук барыбер бүтән әйберне күрсәтеп бетермисез һәм баланың бер дә фото сурәтләрен чыгарганыгыз юк. Бу эшкә шундый позициямы сезнең? Яисә күз тиюдән чыннан да сакланасызмы? Әлбәттә инде кирәк тә түгелдер дип уйлыйм. Әле теге 2 яшьлек бала нәрсәсен күрсәтәсең инде аның. Yalnız Бу күрсәтә, 2 көндә чагыштыру сорау була, чөнки күп кенә йолдызлар барыбер тамашачыга кызык дип гаиләсен, шәхси тормышын Аның күрсәтә. төрле сәбәпләре буладыр инде. Чөнки шәхси тормыш һәр вакытта да гади халык кызык булды. Һәм күп кенә артистлар аны кызык булсын өчен аңа күбрәк игътибар итсеннәр өчен баласын да, атасын да, анасын да, оныгын да, нәрсә ашаганын да, кайда җиргәнен дә бөтенесен төшерә. Мин аны кирәк әйбер дип шутламыйм гомумән. Әлбәттә, ниндер син үзеңнең талантың белән ирешергә тиешсең, сине халык белергә тиешсең, ә синең ниндер шәхсән тормышың белән түгел. Син бит идеаль гаилә ясамыйсың, шуңа күрә мин моңа шулайрак карыйм. Баланы күрсәтү, кемнеңдер инде әлбәттә, әгәр дә бик күрсәтәсе килә икән, күрсәтәләр инде. Гади гаиләләрдә, мәсәлән, минем үземнең дусларда, минем 5 якын дустым бар, без мәктәптә дә бергә укыдык, 5 малайбыз. 5 малайның да 5 малае туды. бер артлы. Бер атлы, 4-сенең 1 елда, 1-сенең 2 елга. Менә алар әлбәттә үзе, алар гади гаиләләр, артистлар да түгел, шулай ук балаларын куялар, Инстаграмга да куялар, карыйбыз, теге жүрәккә дә басабыз, теге. Бәлки без артист кеше булмасак, бәлки мин дә куйган булыр идем, әгәр дә минем аның хәтле подписчикларым булмаса. Без артист булгач, безне төрле кеше карый, төрле мөнәсәбәтле кеше карый. Кемдер сокланып карарга мөмкин, кемдер көнләшеп карарга мөмкин. Шуңа күрә мин үзем күз тию дигән нәрсәгә ышанам. Шуңа күрә әскәремне бөтен меңләгән кешегә күрсәтергә кирәк дип санамыйм. Анысы менә бер көн әле мамага да әйткәнсең, Инстаграм ясыйбыз сиңа дип. Мама әйткән, нәрсә кирәк соң, нәрсәгә мин кеше әйберен карап утырырга тиешсең дигән. Менә чынлап теге кайбер кешеләр аңа шулай кабул итәсең, нәрсәгә мин кеше тормышын карарга тиеш. Юк, шәхсән безнең әниләр менә керде, сезне карап барырга. Чөнки һәр көн нәрсәдер сөйләп тә бетермәскә мөмкин. Без монда йөрибез, тегендә йөрибез дип, алар шул фотолар аша барыбер кайда йөргәнне, ничек йөргәнне, нәрсә йөргәнне сагалап. Менә Инстаграм безнең өчен дә ул гомергә шулай булып бит инде, гафу итегез карашын. Менә ишек жарыгыннан кешене карап кызык бит, театрга нәрсәгә йөриләр кешеләр. Кеше тормышын карарга йөриләр. Шунда кызыкта бит барлыгы. Менә ул аңа кагылмый. Ул аңа бит кагылмый тамашачыга. Тегендә сәхнәдә нәрсәдер бара, ул анда кирип китә, шит кешенең тормышын карый. Нәрсә булыр микән тегендә? Карыйк әле. Менә урамда берәрсе кычкыра башласа, авылда капкада чыкмыйча капка артында тыңлап торалар. Нәрсә булып бетәр микән, нәрсә кычкыралар микән теге икәби. Анасын шуны сөйлиләр, театрда да шулай килеп карыйлар да, ошаса сөйлиләр дә. Менә шуңа күрә Инстаграмда шундай бер бардыр инде, теге күрсәтәләр дә, һәм ул кешегә кызык, һәм тамашачы да шуңа безнең тормыш кызык булганга күрә керәдер инде. Бу замана әйбере, замана моннан бер кайда китеп булмый. Бу тик шулай да безнең өчен Инстаграм һәм башка социаль челтәрләр алар инде күбрәк реклама өчен, эшебезне рекламалар өчен, нинди булачак спектакльләр белән таныштыру өчен дип уйлыйм. Күбрәк шулай ниндидер, мәсәлән, кинода төшәсе икән инде, менә шунда кинода төшәмәл дип җибәрәсең. Мин мәсәлән шәхсән мин үзем сирәк теге тормыштагы әйберләрен төшереп җибәрәм. Бик сирәк булган әлбәттә, ләкин сирәк. Анасы мин теге нидә түгел инде, бик блогер кеше дә түгел мин. Төшә дә белмим шунда. Әллә нәрсә генә булды инде шунда. Яза да белмим. Берәйбер төшерсәм, аның ниндидер теге язарга кирәк, фикерне әйтергә кирәк. Нәрсә языймсың? Ризадан меттен нәрсә языймсың? Яз инде берәр нәрсә. Бер генә сүз язып куям да шунда. Менә шул. Хәзер без блогерлар түгел инде. Менә шул. Шул берәр явык бу теманы. Яхшы. Без бу сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Әлегә без рубрикабызга тукталып үтәбез. Тимергали хәзрәт Юлдашев безгә Аллаһ Тәгаләгә ышануның йогынтысы турында бүген сөйләр. Birinchidan Alloh taolaga ishongan kishi har vaqtda da mana o'zine ko'ra to'ya nindir bir tinchlik. Nindi tinchlik? Ko'ngil tinchligi. Chunki Alloh taolo aytadi: "Innamal mu'minuna allazina amanu billahi." Haqiqiy mu'minlar ular kim? Amanu billahi summa va rasulihi summa lam yartabu. Haqiqiy mu'minlar ular
Аллах Тағалаға ышанғаннан соң, пайғамбарға ышанғаннан соң тайпылмайлар. Ләкин алардың тайпылмаулары нәрсе бере? Әла би зикриллахи татмаиннул қулуб. Аллахны искә төшерү белән күңелләренә рәхәтлек алалар ди. Әгәр сез меннән сорасагыз, дөньяда бәхет бармы дип. Мин әйтер идем, дөньядагы бөтен бәхет менә шушында, күңел тынычлыгында. Синдә булырга мөмкин акча, синдә булырга мөмкин байлык анда, синдә булырга мөмкин анда яхшы эш, синдә власть булырга мөмкин. Синдә булырга мөмкин җир йөзендә нәрсә турында хыялландың бөтен нәрсә. Ләкин күңелеңдә тынычлык булмаса, алар күренми берсе дә. Мин аны үземнән генә әйтмим, аны бөтен кеше шуның турында сөйли. Мәчеттә эшләгән вакытта нинди генә кешене очратмыйсың. Нинди генә кеше килеп сиңа җыламый монда. Хәзрәт бөтенләй бер бар ди. Ну нәрсәдер җитмәй ди. Коръән укый башлагач җырлый башлыйлар. Хәзрәт менә шу җитмәгән икән дип әйтәләр. Менә шул әйбер бик мөһим нәрсә. Күңел тынычлыгы. Шуңа күрә Раббыбыз Субхана ва Тәгалә әйтә: иң зур бәхет ул җанның Аллаһ Тәгаләне искә төшереп, шуның белән тынычлануы ди. Икенче төр Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм инде әйтергә кирәк. Нинди йогынты ала кеше үзенә? Ягъни мөселман кешесе һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләнең саклыгы астында була. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инналлаһа юдафи'у анил лазина аману." Дөрестән дә Аллаһ Тәгалә иманлы бәндәләрне саклый диде. Һәм инде кайберләр дугалар укыгач, намаз укыгач күңел тынычлыгы ала дидек. Ләкин мөэминнәрнең хакыйкый иман китергән бәндәләрнең тагын бер сыйфаты бар. Иннамал муъминун лазина иза зукираллаһу ваҗилат кулубуһум ва иза тулият алейһим аятуһу зададһум имана ва ала раббихим ятаваккалун. Алар ди нинди генә хәлдә булсалар да, нинди генә авыр хәлгә төшсәләр дә, Раббыларына тәвәккәл кылучылар ди. Ягъни ул белә, теге яки бу вакыйга Аллаһның Тәгаләнең тәкъдире белән булган. Яки берәр җиргә барса, ул курыкмый. Аның курку хисе юк. Ул тулысынча Аллаһ Тәгаләгә тапшырган. Нәрсә була калса да белә ул Аллаһ Тәгаләдән килә ул. Нәрсә булмаса да барыбер ул Аллаһ Тәгаләдән. Ягъни ул тулысынча аңа тапшырылган. Ул теге әйтәм бит инде, кичкенә бала анасына тулысынча ышанган кебек инде. Монда ул да кичкенә бала шикелле тулысынча Аллаһ Тәгаләгә ышанган. Шуңа күрә бер нинди күңелдә борчу юк. Моннан да зур бәхет юк дип уйлыйм мин. Шуңа күрә һәрбер мөселманга шушындый бер насихат. Бу дөньяда инде ул бер кайчанда Аллаһ Тәгаләдән шикләнмәсен. Тулысынча аңа инанырга өйрәнсен. Һәм аны искә төшереп, күңеленә тынычлык алырга өйрәнсен дип әйтәсе килә. Хакыйкый мөэминнәргә дөньяда яхшы тормыш булыр диде Аллаһ Тәгалә. Һәм ахирәттә дә ул мәңгелек рәхәттә булачак. Менә бу иң мөһиме. Иң зур йогынты менә шушы. Кеше Аллаһка ышанса, аңа иман китерсә, дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булачак. Монда да югалтмый, тегендә дә югалтмый. Әмма ләкин имансыз бәндә ул бу дөньяда алырга мөмкин нәрсәдер. Но тегендә югалтырга мөмкин. Югалта да инде. Шуңа күрә иманлы кешегә бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булырга Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бар. Иң мөһиме шушында. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген бездә аерым бер чыгарылыш. Бүген бездә кунакта Кәрим Тинчурин театры актерлары, безнең алып баручыбыз Резидә Сәләхова һәм Артем Пискунов.
Сөйләшү безне калган идек шул моментта, малай безнең бик матур гына авылда үсә дип әйме, бөтен йорт хайваннарын карап, бакча карап үсә дип, һәм менә Артемның балачагына да кайтып киләсем килә, күп кенә интервьюлар биргәнсең син, һәм шундый бер сәхифә бар иде, 10 чын һәм 2 ялган факт дигән. Менә анда да бөтен фактлар күбесенчә Артемның бик кыю балачагы турында үткән дип әйме. Мин балачак Агач башына менгән, кыймадан йылып төшкән анда бик шундый четерекле, кыю, ниндидер адымнар бар бәләкәй Артемның. Шуннан да шундый шая үттеме синең балачагың, нәрсәләр булды анда? Гомумән балачак турында мин сөйли башласам, моның өчен аерым бер ни ясарга кирәк? Чыгарылыш ясарга кирәк. Чөнки минем балачагым чын мәгънәсендә гөрләп узды. Ул искә төшерлек әйберләр бик күп анда. Эт тешләүләр, аяк кисүләр, әллә нәрсә эшләүләр шунда. Бер генә дә якты мизгел юкмы дисәң. Аның һәрберсен мин бәйнә матур итеп, тәмле итеп сөйләп китә башласам, ул чынлап та бер тапшыру килеп чыгачак. Себердән Кадрия апаның кайтулары, ул нинди күчтәнешләр алып кайтты. Себердән кайталар. Ул вакытта Себердә бит бөтен әйбердә бар, анда бай яшьләр, акча түләре, алардан кайталар. Менә хәзер кара җимеш, хөрмәләр, ниләр бар бит, без анда бер күреп үсмәдек бит. Алардан алып кайталар, Себердән алып кайталар. Инде ул нинди бәйрәм булганын сез күрсәгез, анда гөрлидер, без бит күп. Безгә әниләргә, мамаларга һәр вакытта да бөтен двоюродныйларны кайтарып куялар. Аны теге минем двоюроднарым бик күп. Алар кайталар анда ким дигәндә җәй көне 5-6 бала буладыр иде. Гөрләшәдерик без алар белән. Сез үзегез бишә. Без үзебез бишә, без бит бөтенебез дә мин балачагында минем бит инде абый бала түгел иде. Алар бит инде бөтенесе укыйлар иде. Шуңа күрә гөрләшәдерик. Су кирүләр анда иреннәр зәңгәрләнеп беткәнче, анда абыйлардан кыйналулар, анда безне шундый катгый әйберләр дә үстерделәр. Без абыйлардан куркып үстек. Алар алдында шаярып булмыйдыр. Ул теге рогатка дип атыйдыр инде. Без шулар белән атышлы уйныйдык. Сез күз алдыга китерәсез. Менә мондый зур рогатка инде, булай гына әйтсәк, бу нык бәләкәй. Була инде. Менә моны хәтлек рогатка дип әйтим. Аңа теге пожарный шлангының резинкасы буладыр, шундый шәп резинка. Ләксә инде җылатадыр инде, ләкин без уйныйдык, чөнки кызык иде. Без улымалы, менә абыйлар белән алар безне уйнатырга бик тырышмыйлар әлбәттә. Ләкин җылы сырап уйныйдык инде. Шуның белән атышы уйныйдык без. Менә аны тартасың, ул булай итеп җибәргәндә калайны кәкрәйтәдер, менә калай булса, калай тәңгәләксә, менә җылыйсың, ләкин унисе киләдер инде. Ул менә кыйма, мондай кыйма бит инде. Шул ике кыймага бәйләп куядыр, кем җыраграк ата. Күрше каршыда Зәкия би яшидер, аның тавыкларын атадыр инде без ул ташларын. Нәрсәгә шәмидер без белсәгез. Урманга кирип китүләр. Урманда кунып теге тавыкларның ни гаепләре бар инде. Без малайлар бит. Юк, әти-әни мондый йөрүләрен ничә карайлар иде соң. Әти-әни дә юк. Әни укытадыр, әти гомер буе колхозда эшләде. Шуңа күрә алар бик Ул чакта кызык иде. Хәзер ничек бәялисең, әскәр дә шулай йөри башласа. Ничә тәсең инде, шулай үсә инде балалар. Шулай үсәләр инде балалар. Менә миңа калса шундый тормышта үссәң, табигатьне табигатьне яратып үсәсең. Митеге син бит ничек табигатьне яратасыз, тавыкларга таш белән аткансыз дип. Әлбәттә инде ләгәлмисең ул тавыкка, ничек анда ләгәсең. Аннан соң ул каз бәбкәләре саклау, ул каз бәбкәләренең барлыкка килүләре бабайларга килеп керәдер, аякны салындырып утырасың икән тегендә скамьясында. Шак берне тегендә ана каз китереп тә бирә. Аннан соң гомергә дә сен аягыннан да куймыйсың. Теге ул ана каз инде ул инде булмаган булса да байтып ачып карыйсың, әле юк микән анда бер нинди ана казда дип. Шуңа күрә аннан соң су кергәндә су астында yüзәргә өйрәндем мин. Берәү өстемә баскан, куршу ниләр, абыйлар, куршу, мин су астында ятам. Кем белгән инде, китереп тә бастылар. Менә күз алып мин бәләк нәрсә булганын да аңламыйча каласың бит. Минем белән нәрсә генә булмады. Ул аякларны кисүләр Булды инде, булды. Шуңа күрә әйтәм бит, моның өчен аерым тапшыру Артем Бесновның балачагы дип китап язып чыгар. Балачак маҗаралары. Балачак маҗ. Ул һәр кешенең шулай булган. Менә Мөхәммәд Мәхдиевне генә укыгыз. Менә чын мәгънәсендә без әз генә шуның бер 15-20% безгә дә эләккәндер инде ничә еллар узгачта. Ләкин без дәресләргә дә йөрдек, укырга да йөрдек, укыдык. Кеше дә булдык дигән. Әле кеше булдык дияргә иртәрәк, ничә яшь кенә бит. Булыр без инде Алла бирсә. Шуңа күрә Аллага шөкер, бу бәхетле бала чак өчен инде әлбәттә папа-мамага рәхмәт әйтергә кирәк.
Менә шул турыда да киләсе сорауым булыр, әйме, син бит инде җырлар да язасың. Синең бер җырыңда шундый юллар бар. Хәзер инде Әнкәй дугаң белән үз юлыбызны таптык бу тормышта. Әнкәй дугасы саклаган, сезгә ярдәм иткән моментлар, мизгелләр күп булдымы тормышыгызда? Шәхсән мине бик күп саклагандыр инде. Ул инде дуга да булмагандыр дип, ләкин маманың авызыннан ул дуга булып чыккандыр нәрсәгә әйтсә дә, улларымны Ходай сакласын дигәндер инде. Чөнки төрле хәлләр булды. Ул яшәү белән үлем арасында булгандыр инде, ул юлда йөрүләр. Күпме барилар, шуңа күрә Әниләрнең дугасы инде ул әлбәттә иң саклый торган дуга диләр, шуңа күрә әни безгә үзе дә әйтә инде, мин сезнең өчен дә, балаларыгыз өчен дә, ягъни аныкларым өчен дә дуга кылам, ләкин сез үзегез балаларыгыз өчен дуга кылыгыз, теләкләр теләгез ди, чөнки иң кабул була торган теләк ул әни кешенеке. Һәм әнигә карата бала кешенеке. Шуңа күрә әниләр безне дугадан калдырмыйлар, Аллаһка шөкер, без балаларыбызны һәм әниләребезне дугадан калдырмаска тырышабыз. Иң мөһиме Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Рольләрегез турында да менә дәвам итегә әйме. Сөләйман Тимербаев шундый җитди рольләр, әйме Гөлшаһидә роле, менә хәзер Гөләндәм туташ роле, әйме ул сезнең ничектер карьерагызга йогынты ясаган рольләрне үзгәртәме? Чөнки Артем ул ничектер барыбер шаян рольләрдә күзаллана, Резидә гәрчә җитдирәк рольләрдә күзалланса да, аның образы шундыйрак. Чынлап та кешенең күңеленә, кеше алдында танылган мындыр әлбәттә шаян рольләр белән. Мин аларны ул җиңелеш түгел. Җитди образлар белән һәр хәлдә тизрәк тә истә каласындыр, ләкин шаян рольләр белән синең танылганың узагракка бара, мин астына инандым. Чөнки безнең халык күбрәк комедиягә йөри, анысы яшерен батырын түгел, һәм комедияны берничә тапкыр карый. Бик сирәк драмасындагы җитди әсәрләрне. Ничек дип аның комедиясе җитди бит инде. Аның мыста җитди, тигездә җитди. Аңлый белсәң. Аңлый белсәң, аның бөтенесе җитди. Артистлыгында да, монда да җитди уйный. Серьезный теге, ничек дип әйтергә соң инде? Уйландыра торган, елата торган дип әйтимсең инде, трагедияларга бик сирәк кабаттан бара. Ул ничек булырга мөмкин? Яшь чагында барганда уланда, аннан соң әзрәк олайгач тагын куйганнар, тагын барып карыйм әле. Нә шулай җүриләр күбрәк. Комедиягә Кешеләр дә сүнгән йолдызларга яратып киләләр, трагедия булса да. Киләләр. Шул ханга менә язалар, тагын килер идем, кайчан була дип. Яза, киләләр әлбәттә. Килүчеләр дә бар. Бар. Ләкин комедияларга килә ул, үзе рәхәтләнеп көлеп кайтып китә, аннан соң бер ир туганын алып килә, үзе килә, бармак белән төртеп күрсәтә, теге карап тор, нәгә кызык булачак. Хәзер әйтә, теге сүз әйтә дә, җыгыласың хәзер, карап тор, нәшә дип уларны комментируеп рәхәтләнеп сөйләп утыра. Әлбәттә күбрәк йөриләр инде аңа. Шуңа күрә Ләкин Артемның җитди рольләре дә бик күп. Күп җитди рольләр, Аллаһка шөкер. Сөләйман Тимербаев, Кәрим Тинчуринның прототипы. Әлбәттә. Гамлет Язучыларны хайран уйнадым инде, Аллаһка шөкер. Инде ул кемнәрне? Тукайны уйнадым универсиадада, инде аны хәтлек тамашачыга Тукайны уйнаган кеше мактаныйм әле, сирәктер. 45 мең халык алдында уйнадым мин аны. Универсиада ачылышында. Аннан соң китик Мөхәммәд Мәхдиев тә шулай автор башкарасың, авторны да образында башкарасың. Разил Вәлиев тә авторны уйнадык. Илдар Юзеевны да уйнадык. Туфан Миңнуллинны да уйнадык инде без. Әгәр дә менә Сөләйман Тимербаев образына килгәндә, шулай язучы образы бит инде. Ләкин без куярга теләмәдек, менә шушы Кәрим Тинчурин, менә шушы ул дип, менә шундый булган ул дип. Алай түгел әлбәттә, алай булырга теләсәк, алырык зур гәүдәлерәк кешене, алырык яшьтәге кешене, ул чагында инде әйтерик, тавышын туры китереп, йөрешләрен туры китереп, ләкин алай түгел. Монда шул замандагы фаҗиганы күрсәтергә теләдек без. Һәм шул замандагы фаҗигадә интеллигенцияның нинди хәлдә калганын күрсәтергә теләдек. Анда бит бер Тинчурин гына түгел, анда бөтен интеллигенция, язучылар, шуңа бит инде татар халкының югалтуы шунда. Шул вакытта китеп бетүләре, юкка чыгарулары. Менә шунда бөтен хәзер дә без әле ул яралар бездә хәзер дә төзәлеп бетми. Һәм инде кызганычка каршы ул бетмәс тә ахыры.
Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Артем Пескунов һәм Резида Сәләхова. Инде сезгә бераз гына төрләндереп җибәрү өчен сөйләшүебезне сораштыру әзерләдем. Махсус бер-берегез турында сораулар. Инде белүегезчә кагыйдәләр тиз генә җавап бирергә кирәк, артык уйлап тору кирәкми. Инде ир-аттан башларыбыз дип уйлыйм. Артем, сиңа Резида турында сораулар. Резиданың диплом эше кемгә багышланган? Шамил abi boyunca эшләде, bu Шамил Тимергалиев әсәрләре буенча төгәл әйтәлмим нинди бер проблемасын нәрсәсен. Шамил Фәрхетдинов әсәрләре. Шәхесен дөрес атадым, молодец. Беренче күрешкәндә, ягъни инде бу белгәнебезчә 6 октябрь көне аның өстендә нинди күлмәк иде? Ак. Минем күзем алдында ак, ул минем күз алдында ак булып калды. Ул иң җиңел сорау бу, һәр интервьюда шуны әйтәсең син. Бер җиңел әйттем бераз гына сиңа. Резида нәрсә елында туган? Минем кебек инде. Елында. Монсы да җайлы гына сорау булды сиңа. Резида күбрәк кайсы металлдан бизәнү әйберләрен кияргә ярата? Гомумән бик андый әйберләр белән теге бизәнү әйберләрен кия, ләкин нинди металлдан булганы мөһим түгел. Гомумән алтын әйберләр Олай димә әле, моны хәтта мин дә беләм. юк кияргә ярата. Нәрсә әйтмәкче, алтын әйберләрне ул яратып бетерми димәкчееңме? Юк, бик кими юлаларны. Ул бижутерия дигән әйбер бар бит инде. Бижутерия, менә ул матур булсын, ул стильный Әйдә болай булсын. җиңел әйтәм. Алтынмы, көмешме? Көмеш дип әйтик. Көмеш бит инде. Мин Көмеш. бит инде мәһәргә дә син миңа көмеш комплект алып бирдең. Көмеш дим бит инде алтын әйберләр кимеди. Мин сорауга җәйбрәк җавап бирдем. Ерактан килдем дип Ерактан килдем. Артем, Резиданы үз машинаңның роль артына утыртыр идеңме? Бик җиңел. Утыртыр идем. Утырып караганы булмаса. Утыртам да. Резида синең Йөрткәлим. таныклыгы бармы? Бар, инде строго чыгып яңаны алдым инде. Ник үзең менә утырмыйсың? Җайлырак булмыйсың? Яисә сез бергә эшләгәч, бергә Без шулай дип уйлыйбыз инде әлегә. Әлбәттә, минем фикер вакытта теләк тә туа. Нефтяной компанияларны тагын да байтмый хәрәт итеп бер машинага гына салабыз бензинне әлегә. Кай вакытта була шундый фикер, әйдә алыйк мәллә миңа да аерым бер машина дип. Ләкин таксида йөрү ошсызрак та һәм нервларымда какшамый дигән. Кая машинаны куярга дигән фикерләр. Парковка эзләп, изаланганчы. Мин үземдә таксида йөрим, ләкин мин юлсыз булдыра алмыйм. Минем ул Хобби. Тынычландыра, ул минем ниндидер ни йолдызлар буенча шулай. Менә мин юл әллә кайдара китергә мөмкин. Менә бүген хәзер Байкалга шәп кит дисәләр, барам. Хәзер үк дисәләр дә шәп китергә мөмкин. Менә керәм. Мин Резидәгә дә сорауларны бирим инде, мөмкин булса. Артем турында сораулар әйме. Артем ничә яшьтә балалар бакчасына киткән? Ул балалар бакчасына йөрмәгән. Ул Монда бала чактан соң дигән. Ул барып Сизелмимени. ул барып караган. Дөресен әйтимме? Ул барып караган, бер көнме, 2 көнме йөргән дә 3 көн икән. Аны кыйнап кайтарганнар да, ул бүтән бармаган. Алар күбесе шулай бабай белән үскәннәр. Аны кыйнамадылар да инде. Дөресен кыйнадылар дидем. Әзрәк төрткәләштек инде без, уенчык беләлмәдек. Мин үзем генә үскән малай. Миңа бу уенчык минеке, мин аны уйныйм, алам да уйныйм. Алай түгел, аны сорага кирәк икән, бер кем дә уйнайм. Һәм әзрәк ни инде ачуланышып алдык. Шикәләшеп алганнар да, ул бармады инде. Мин әйттем, ничек мин олы идем ул вакытта. Аңлый торган бала, шуңа күрә мин әйттем, мин анда кыйныйлар, мин анда бармыйм. Бетте шуның белән. Артемның аттестатында нинди билгеләр урын алган? 4-5ле. Дөрес. Һәм ул аны горурланып сөйли әле әйтергә кирәк. 3-легә укымаган күп егетләр шундый билгеләргә укыган дип уйлыйлар. Юк, 4-5ле. Ударник. Мин бер тапкыр отличник булдым, һәм миңа отличник булган өчен дәфтәр белән ручка бүләк иттеләр. Һәм ул миңа бик авыр килде, ул отличник булу. Шуннан соң мин аңладым, мин мондый 4-ледә җиткән. 4-ледә җиткән мәйтәм. Аңа анда да стимул кирәк, күрәсезме? Ручка белән дәфтәр өчен мәйтәм, отличник булып йөрер хәлем юк. Мин буладыр, мин укырга минем талант бар иде, ләкин Ялкаулык бар бераз. Андый әйбер өчен миңа стимул кирәк. Нәрсәдер өчен мин аны эшләргә тиешмен. Әлбәттә белем үзең өчен, ләкин мин ул отличник белемен, ударник белеме белән дә Аллага шөкер. Отличниклар белмәгән әйберләрне беләм әле мин. Кайбер өлкәдә. Кайбер өлкәдә, шуңа күрә. Артемның Тинчурин театрында уйнаган беренче роле. Аның да минем дә Кияүләр спектаклендә аның барлас роле. Бәлки сездә башка мәгълүматтыр, Туфан Миңнуллинның Яшьлегем, юләрлегем спектаклендә Илгизәр роле булырга мөмкин.
Мин белмим, миңа карама, монда Артем утыра, шуңа мин аннан җавапны көтәм. Шулай булды бугай. Кеулер безнең диплом спектакль иде, шуңа күрә без инде әзер спектакль белән театр репертуарына килеп кердек, шуңа күрә барлас ролен атарга мөмкин. Юк, әлбәттә анда төрле ниләр, нәрсә соң ул яңа елны без андагы Рөстәм ролендә Рөстәм ролен, ләкин без әле училищеда укыйдык, ләкин ул спектакль Тинчурин театры өчен чыкты. Без әле эшләмидек ул вакытта. Әле мин анда эшләмидем. Бары тик теге договор буенча гына эшләдек инде. Артемны үзең генә ял итәргә җибәрер идеңме? Юк. Ни өчен? Юк. Чөнки хәтерләсәң, Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмов килгән иде, әйме? Әгәр дә бер-береңә ышансаң, аның бит инде беләсең, дуслары белән китсә дә әллә нишләп йөрмәячәк, тәртибе булачак дип, әйме, шуңа күрә ышанып җибәрәм дигән иде. Ләйсән ул вакытта син ни өчен җибәрмисең? Белмим, мин җибәрергә теләмәс идем. Миңа калса, өйләнгән ир-ат кияүгә чыккан хатын-кыз ул гаиләсеннән башка ял итеп йөрергә тиеш түгел. Гаиләң белән, балаларың бар икән, инде балаларың белән барга тиешсең дигән фикердә мин. Яхшы. Ул һәркемнең үз фикере Чөнки астында ул дөрес. нәрсәгә ул әлбәттә ничектер ир-ат белән хатын-кыз бер-берсеннән күпмедер дәрәҗәдә тик аерылып торырга тиешләр дип уйлыйм. Ләкин безнең профессиядә безнең һәр вакытта да шулай. Мәсәлән, без хәзер бала белән без икебез дә бер вызга чыгып китә алмыйбыз. Резиданың аның хәзер күп спектакльләренә дублерлары бар. Инде без баланы калдырып, икебез дә юк, мин дә синең белән чыгып китәм дип алай булмый бит инде. Әлбәттә чыгып китәсең. Икешәр көн уйнап кайтасың әле, озына кайда, кайларда буласың. Шуңа күрә ул безнең тормышта бар, һәм ул безгә кирәк тә түгел. Теге кайбер гаиләләр менә безгә менә шу берәр атна бер-беребезне күрмәскә кирәк. Мин шунда барам, син шунда барасың, бар. Бездә аллалайында бер риш була. Шуңа күрә без аның кирәге юк безгә. Яхшы. Резидә бер интервьюңда әйткәнсең, әйме, гаилә тормышы ничегрәк бара дип сорау биргәннәр сиңа, син мин уйлаганнан да рәхәтрәк булып чыкты, субханалла дип җавап биргәнсең. Рәхәте нәрсәдә аның? Рәхәтеме? Монда Артемны мактасаң була. Махсус эш. Менә шуның өчен фикерләрен туплыйм әле, менә Артемны ничек итеп мактыйм икән. Мин мактама. Юк, дөресен әйтәм. Мин ни өчен рәхәтрәк булып чыкты? Чөнки хәзер проблемаларыңны үзең генә чишмисең. Киңәшләшеп ирең белән бергә чишәсең. Чөнки минем хәзер түләү кагазлары буенча йөргәнем юк. Бу Артем өстендә бу вазифалар. Аның бик күп инде аның рәхәт яклары. Чөнки синең ярдәмчең бар, синең терәгең бар. Нинди генә ситуацияга килеп эләксәң дә, сине аңларлык, сиңа һәр вакытта ярдәм кулы сузарлык кешең бар. Синең сердәшең, дустың бар. Ничек инде Син бик кияүгә чыккач, рәхәт булмаска мөмкин. Аллага шөкер. Һәрбер сайлый белсәң, үз кешең, дөрес. Иң мөһиме үз кешеңне сайлый белүдер инде, чыннан да. Чөнки бездә инде анда карап торышка теге идеаль гаилә түгел, әлбәттә һәрбер гаиләдә сүзгә килгән моментлар була. Нәрсәдер менә ул үзенең позициясын аңлатырга тырыша. Юк, мин бу позиция белән килешмим, мин үземнекен аңлатырга тырышам. Менә, ләкин ничек тә компромисс табырга тырышабыз. Компромисс табабыз бүгенге һәм киләчәктә дә тигезлектә яшәп, балаларыбызны назда, мәхәббәттә, тигезлектә үстерергә язсын Алла бирсә шулай. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Инде сезнең белән рәхәт, ләкин без шактый сөйләштек. Бүген инде күп кенә серләрне ачып бетергәнбездер. Рәхмәт килгәнегезгә, Артем. Резидә инде шушы студияда гадәттәгечә кала безнең һәрбер чыгарылышларда. Сезнең белән саубуллашабыз, инде тамашачыларыбызга да әйтәсе килә, чыннан да менә безнең шундый күркәм гаиләләр килә тапшыруыбызга, инде үрнәк итеп сезгә дә шундый бер матур гына, гүзәл генә үрнәк булып калсын алар, һәм әлегә сезнең белән хушлашабыз киләсе чыгарылышларга кадәр. Исән сау буласыз. Театрга рәхим итегез.